Assalamu alaikum ve rahmetullahi ve berekatuh. Менә без бүген халкыбызның бик улы, талантлы улы һәм инде безнең хезмәттәшебез, безнең өчен инде остаз, безнең өчен шундый үрләк шәхесебез Гыйльметдин улы Илһам аганы бүген зиярат кылырга килдек. Авыр туфрагы җиңел булсын. Аллаһ Тәгалә аның дөньялыкта бәндәчелек белән белеп кылган, белми кылган хата кимчекләрен гафу итеп, урыннары җәннәттә булсын. Укыган Коръәннәребез, кылган дугаларыбыз рухына ирешеп, рухы шат булсын. Илһам абый белән соңгы елларда миңа да гастрольләргә чыгарга туры килде. Бигрәк тә менә Апас, Арча, Әтнә, Нурлат районнарында, Әлки районнарында, Әлмәт якларында булып концертлар, Саба районындагы концертлар бигрәк тә истә калган. Менә бер шундый күңелле хатирәләрнең берсе, өлкәннәр көненә без Саба районында 2 концерт куйдык. Шул октябрь айы булгандыр инде. Ветераннар инде сәхнәдә авыл хезмәтчеләре чыкты. Бер апай галушларын салып, безнең бакчасында үскән чәчәкләрен алып килде дә, Илһам абыйга бирде дә, тотып мин сине ди беренче тапкыр ди тере килеш күрәм мин сине ди. Илһам абый әйтә, син мине үле килеш күргәнең бар име әллә диде. Менә шуны истә калган. Моңа инде бик күп еллар үтте. Шунда да гомер тиз үтә. Илһам абыйга инде менә иртәгә 90 ел булган булыр иде. Авыр туфрагы җиңел булсын. Шушы кылган дугаларыбыз рухына ирешеп, шушы изге җомга көннәрендә, бәрәт көннәрендә шушы гамәлләребез кабул булсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.